Ярминкәдә 500-гә якын сәүдә нуктасы эшләде. Райондашларыбыз промышленность товарлары белән бергә төрле ит эшләнмәләре, җиләк-җимеш, бал, балык кебек продукцияны да яратып алды. Туганъяк агрофирмасы Шихапов, Калимуллин, Ибраһимова фермер хуҗалыклары, ит һәм сөт, Хамадешин, Хөснүнлин хуҗалыклары, каз продукциясе, Фаиза авыл хуҗалыгы кооперативы сөт ризыклары тәкъдим итте. Енді біз өзімізге керек әйберләрне шактыйны алып та өлгердек, әле яртысын да карап бетердек. Ярминкә бик бай, бик матур, сатыла торган продуктлар һәрберсе дә сыйфатлы, сатучылар ягымлы, елмаеп торалар. Бәйрәм кәефе бар әлбәттә, бәйрәм карарга төштек, шушы ярминкәгә диеп төштек. Шушы якынлашып килүче халыкара хатын-кызлар көне белән барлык кызларны, әниләрне, әбиләрне чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәм. Сәгать иртәнге 8-дә бетте, инде 7-дә бетте. Үзебезнең сөт җитештерген сөт продукциясын да чыккан идек. Ул да менә бетеп килә керенә. Кеше яратып ала. Ияләште дип әйтергә була. Шул. Әкренләп дальше больше развиваться итәргә, бүтән продукцияны үзебез җитештереп, переработка ясап, үзебезнең җирлектә җитештерелә торган сөт продуктларын алып төштеләр. Һәм инде һәрбер КФХ, һәрбер үз мәшгульлек белән шөгыльләнүче кешеләр үзләрендә җитештерген продуктлар, күбрәк инде сөт продуктлары алып төштек. Бүтән продуктларда менә бу сәгать 9-га урыс сатып беттем. Күргә төштем, инде Ходаем бер дөньялар тыныч булсын. Шушы ниләр һәр ел сайын булып торсыннар. Халыкка рәхәт кенә булсын Ходаем. Ярминкә мәйданына килгән халыкка район үзешчәннәре дә үзләренең матур җырларын бүләк иттеләр. Ярминкәне район җитәкчелеге дә карады, сәүдә нокталарында булды. Фәрдә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.